Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лесен Галиева исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Битараф булмаган әлмәтлеләр сусаклагы шиярларын җыйдылар. Ознакайда мәдәни мөхит проектын эшләтеп җибәрделәр. Музыка киллиятын студентлары дипломлы булды. Бүген шәһәребезнең Бөек Ватан сугышы ветераны һәм хезмәт ветераны Серафима Римская 95 яшьлек юбилей уңаеннан котлаулар кабул итте. Тумышы белән Башкортстанның Дуван авылыннан балача һәм яшьлеге котлаулы булуга карамастан гомере буе яңа туган көнгә шатланып, шөкер итеп яши белгән. Сугыштан соң 35 ел Серафима Алексеевна Браулар кадрлары мәктәбендә китапханә мөдире булып эшләгән. Юбилярны олы бәйрәме белән якыннары гына котлап калмады, шәһәр һәм район җитәкчелеге дә үз теләкләрен белдереп, истәлекле бүләкләр тапшырды. Глядя на вас, так и не понял, сколько вам лет, честно говоря. 95. Да ну ладно. Да. Никак не похоже, честно. Вот. Сегодня пришли ее поздравить, Серафима Алексеевна. Поздравляю вас от всей души. Спасибо. И самое главное пожелание, хочется вот через 5 лет, на ваше столетие, чтобы мы также пришли, с вами обнялись. Нет, с удовольствием. Да не. Вот это главное пожелание наше. Как минимум до 100 лет, и чтобы также в бодром, с добром здравии и Спасибо большое. хорошем расположении духа вы нас встретили. 22 июнь хатыр һәм кайгы көне уңайыннан ил күләмендә хатыр шәме акциясе уза. Аның максаты Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны авыр тормыш һәм мәхрүмлекләр корбаннарын искә алу. Акция иртәнге сәгать 8-дә шәһәр паркында башланачак. Мәңгелек ут мемориаль комплексы янында чәчәкләр салу тантанасы сәгать 10-да узачак. 12 сәгать 15 минутта бөтен ил буйлап 1 минут тынлык игълан ителә. Радио һәм телевидение тапшырулары туктатыла. Әгәр технологик циклы рөхсәт ителә икән, оешмаларда һәм предприятиеләрдә эштә төгәл 1 минут вакытка туктатыла. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала, шәмнәрне өйдә дә кабызырга мөмкин. Төп темаларга. 21 гасыр ресурсы су. Без аны акыллы кулланырга гына түгел, җавапсыз кулланучылардан сакларга да тиеш. Татарстан Россия суы бөтен Россия ярларын җыештыру акциясе мөгаклары буенча беренче урында тора. Быел Әлмәттә оештырылган өмәгә 20дән артык битараф булмаган катнашучы кушылды. Россия суы эко-акциясе инде 7нче ел рәттән волонтерлар ярдәме белән ел сайын яздан җәй ахырына кадәр уздырыла. Быелгы маршрут шәһәр сусаклагычының 2 километр озынлыктагы яры буенча үтте. Чарада экологлар һәм игелекле Әлмәт волонтерлыкны үстерү үзәгедә катнашты. Мы живем здесь, и мы должны соблюдать чистоту, наслаждаться природой, потому что она прекрасна, и делать эту красоту может каждый человек, убирая просто за собой мусор. Но те, кто оставляет мусор, мы, волонтеры, выходим в такую акцию, как «Вода России», и убираем прибрежные зоны. Яшь активистлар сусаклагыч территориясен чүп-чардан чистарттылар. Тимур Турсунов игелекле эш белән 2 ел шөгыльләнә. Чиста булачак волонтерлыкның медиа һәм иҗат юнәлеше һәм башка төрле волонтерлык юнәлешләрдә катнаша. Вступайте к нам в волонтерство, мы всегда рады новым людям, и у нас очень весело, и у нас очень душевная компания. Мы вас ждем. Аңа кадәр Әлмәттә плогинг дип исемләнгән экологик хәрәкәт узган иде. Ул үзенә йөгереп чүп җыюны тәкъдим итә. Старт алдыннан катнашучылар чүп-чарны аерым җыю өчен берничә төркемгә бүленде. Эко-активистлар шарлауыклы буалар буйлап йөгерделәр һәм бөтен юл дәвамында 280 килограммнан артык чүп-чар җыйдылар. Плогинг дистанциясе 2 километрдан артып китте. Әлмәт пассажир автотранспорты җитештерү берләшмәсенең техник паркы яңартылды. Аның базасына 33 ире яңа УАЗ һәм 1 Газель автомобиле кайтты. Мондый яңарышны биредә тарихи вакыйгага санадылар һәм транспорт ачкычларын аның йөртүчеләренә тантаналы рәвештә тапшырдылар. Җитештерү системасы үсеше хезмәте җитәкчесе Павел Кириченко сүзләренчә, бу автомашиналар якын арада кулланышка кертеп җибәреләчәк. Технопарк яңартылуын автомобиль йөртүчеләре дә шатланып кабул итте. Үз эшләренә җаваплы караган хезмәткәрләр техника барлык кагыйдәләрне түгел үтәгән очракта гына алар сыйфатлы һәм озак хезмәт итәчәк ди.
Һәр елдагыча җәй башы белән Азнакайда мәдәни мөхит программасы старт алды. Әлеге проект кысаларында өлкәннәр һәм балалар өчен төрле мәйданчыкларда профессиональ һәм үзешчән сәнгать коллективлары, язучылар һәм шагыйрьләр, ансамбльләр, рәссамнар, биючеләр, спортчылар һәм республиканың популяр артистлары чыгыш ясаячак. Узган ял көннәрендә исә шәһәрнең 3 паркы кунаклар кабул итеп, анда төрле чаралар уздырылды. Мәдәни мөхит программасы Татнефть компаниясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Монда өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә ял итү чаралары каралган. Татарстан мәйданында республиканың атказанган артисты Рафаэль Якупов концерт программасы тәкъдим ителде. Җиңү паркында исә азнакайлылар өчен Азалия Мәхсүмова һәм Нияз Шәйгарданов чыгыш ясады. Тарсус паркында балалар өчен анимация программасы эшләде. Во главе с компанией «Татнефть». Татнефть компаниясе ярдәме белән мәдәни мөхит программасы кысаларында Азнакайда һәр атна саен шимбә көнне балалар өчен кызыклы чаралар узачак. Тарсус паркында кичке сәгать 6-дан 1 сәгать дәвамында аниматорлар катнашында хәрәкәтле уеннар узачак. Икенче өлештә шоу-программалар булачак. А второй блок мы будем показывать различные шоу-программы. Сегодня мы в образе Майнкрафта. Это очень популярная игра среди ребят. И мы решили взять именно эти костюмы, чтобы быть на волне с ребятами. Татнефть җитәкчелеге инициативасы белән барлыкка килгән әлеге матур традиция инде берничә ел рәттән уздырылып, кояшлы, җылы җәйгә кабатланмас мизгелләр өсти. Мондый чаралар җәй агымында дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мондый иҗади мәйданчыклар һөнәри осталыкта үсеш өчен менә дигән мөмкинлек. Бигрәк тә булачак мәдәният хезмәткәрләренә. Шундый проект кысаларында осталык чарлап үскән Фәрит Яруллин исемендәге музыка коллегияте студентлары да дипломлы белгеч булып мөстәкыйль тормышка озатылды. Чыгарылыш кичәсендә Рәдифә Нигъманова булып кайтты. Әлмәт музыка коллегиятендә һәр вакыттагыча агызлыгы һәм шау-шу якын арада биредә чыгарылыш кичәсе башланачак. Бу Әлмәт музыка коллегияте тарихында 56-нчы чыгарылыш. Менә табадан төшәчәк мәдәният хезмәткәрләрен һәм аларның әти-әниләрен, әлбәттә инде егет кызларга 4 ел дәвамында белем биргән педагогларны коллегиятның тынлы эстрада коллективы каршы ала. Алар өчен дә бу аерата зур җаваплылык, чөнки иртәгә чыгарылыш курсына нәкъ менә алар алмашка килә. Шуңа күрә сынатмавың хәерле. Бер коллективны җиңеллек белән инде сәхнәдә икенче төркем алыштыра. Тамашачыларны шок катырырга һәм яңа эмоцияләр белән баетырга гадәтләнгән коллегият сәхнәсе бу кичтә үз вазифасын элеккеге рухта дәвам итте. Я уверена, что вот все, что вы приобрели в этих стенах, в этом здании, вместе со своими педагогами, вместе со своими соратниками, коллегами, друзьями, и я уверена, что это все вам пригодится в жизни. Уку алдынгыларын, ягъни мәсәлән, укуларын кызыл дипломга тәмамлаган белгечләрне Илмира Газизова Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте грантлары программасы җитәкчесе тәбрикләде. Ул төрле бәйгеләрдә җиңү яулаган һәм шәһәр күләм чараларны оештыруда актив катнашкан егет кызларга һәм аларның остазларына Хәйрия фондының рәхмәт хатларын тапшырды. Бу кичәдән башлап хезмәттәшлек баскычына күтәрелгән яшь белгечләргә коллегият директоры Гүдәл Пайдуллина да хәйр фатихасын бирде. Очень хочу пожелать нашим детям, чтобы вся их жизнь была расписана по нотам. Ноты – это жизнь. И не было в ней фальши, чтобы была искренность в каждой этой ноте. И побольше мажора. Все-таки жизнь – это единственная вещь, которая приносит столько удовольствия.
42 егет һәм кызның зур сәхнәгә күтәрелүе биредә гадәти күренеш. Шулай да бусы 4 ел дәвамында куелган максатка ирешү ноктасы. Шуңа күрә белгеч дипломын алган музыкантларның һәрбере дулкынлануын яшерми. Ә айрат осталары әлбәттә инде остазларына рәхмәт сүзләрен җырлары һәм уен кораллары аша җиткерергә ашыга. Әлмәт музыка көллиятен тәмамлап диплом алучы егет кызларның иң күбе халык уен кораллары бүлегендә. Быел аны 9 кеше тәмамлады. Араларында 5 баянчы, калганнары исә аккордеон, балалайка, гитара һәм думбарада уйный. Остазлары сүзләренчә, 8 егет һәм 1 кыз үзләренең бой сәләтле һәм тырыш булуларын күп тапкырлар төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә раслаган. Кичә котлауларга бай булды. Сәхнәдән рәхмәт сүзләрен остазларга гына түгел, аларның әти-әниләренә дә яңгыраттылар. Актив егет кызлар һәм уку алдынгыларының гаиләләренә көллият җитәкчелеге рәхмәт хатларын тапшырды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Бүген халыкара йога көне. Йога үз-үзеңне камилләштерү системасы. Әлеге система фәлсәфә һәм дин белән бәйле. Бәйрәм итү датасында очраклы гына сайламаганнар. 21 июнь җәйге кояш торгынлыгы көне. Дөньяның төрле халыклары мәдәниятләре өчен ул аерым әһәмияткә ия. Чөнки бу көнне җирнең һәм кешеләрнең энергиясе иң югары ноктага җитә дип санала. Бу вакытта башкарылган барлык яхшы гамәлләр аерым көчкә ия. Йога борынгы практика, ул асаннардан, ягъни күнегүләрдән, сулыш алу техникасыннан һәм медитацияләрдән тора. Шуңа күрә кешене тән, акыл һәм эмоцияләр аша һәр яклап үстерә. Йога ярдәме белән игътибарны яхшыртырга, стресска каршы тору, психиканы тынычландыру күнекмәләрен үстерергә, организмны яңартырга һәм гормональ фонны көйләргә, йокы сыйфатын яхшыртырга, физик сәламәтлекне ныгытырга мөмкин. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.